479 хәдис. Ган Әби Идрис әл-Хаулани قال كنت في مجلس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فيهم عبادة بن الصامت. Әбу Идрис хәбәр итә әл-Хаулани, мин ди бер вакыт пәйгамбәребезнең сахабалары булган мәҗлестә булдым ди. Һәм алар арасында Губада ибн Самит исемле сахаба бар иде. Фәзакарул витр. Һәм монда сахабалар витр намазы турында сөйләшеп утырдылар. Сахабалар витр намазы турында сөйләшеп утырдылар ди. Факала багдухум ваҗибун ва кала багдухум сунна. Кайберләре бу намазны ваҗиб дип әйттеләр, кайберләре бу намазны сөннәт дип әйттеләр. Сөннәт гамәл дип әйттеләр. Факала Губада ибн Самит һәм Губада ибн Самит әйтте: "Әмма ана фа ашхаду анни самигту Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям якул". Миңа калса, мин Аллаһның илчесенең болай дип әйткәненә шәһадәт китерәм. Аллаһның илчесе әйтте, Миңа Җибрил, Аллаһтан миңа Җибрил килде, тәбарака ва тәгалә, фәкалә я Мухаммад. Һәм Җибрил әйтте, эй Мухаммад ди. Инна Аллаһа газза ва җәллә калә ләк, инни кад фаратту галя галя уммати хамса салават. Ягъни Җибрил Аллаһның Аллаһтан хәбәр итә пәйгамбәребезгә. Чынлыкта Аллаһ Раббыбыз әйтә, чынлыкта, эй Мухаммад ди, чынлыкта мин синең өммәтеңә биш намаз, биш фарыз, биш намаз фарыз кылдым. Ягъни биш намаз йөкләдем. Ман вафахунна аля вудуихинна ва мавақитихинна ва суджудихинна фаиннаху лаху гинди бихинна ахдан ан адхалаху бихинна джанна. Кем дә кем, кем дә кем бу намазларны тәхәрәтен алып, ягъни тәхәрәтен алып, һәм бу намазларны үз вакытында һәм сәҗдәләрен тиешле рәвештә үтәп, э, ясап үти икән шушы намазларны, мин ди Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә, мин бу кешегә, бу кешене җәннәткә кертермен дип вәгъдә итәм ди. Мин бу кеше белән вәгъдә, бу кеше белән вәгъдә килешү төзим, бу кешене җәннәткә кертермен дип әйтә Аллаһ субхана тәгалә. Ва ман лакияни кад анкаса мин залика шәй. Һәм кем дә кем мине шушы нәрсәләрдән берәр нәрсә эшләмичә каршы ала икән, ягъни кыямәт көндә миңа килә икән, әу кәлимәтун әу кәлимәтун тәшәб тәшбәһәһу тәшбәһуһа фәләйсә ләһу гинди гахтан. Мин бу кешедән, мин бу кеше белән килешү төземим. Ягъни тагын бер тапкыр әйтәбез. Аллаһ субхана тәгалә әйтә: Кем дә кем биш намазын, тәһарәтен алып, сәҗдәләрен тиешле рәвештә үтә һәм үз вакытында үти икән, мин бу кеше белән бу кешене җәннәткә кертермен дип килешү төзим, ди Аллаһ субхана тәгалә әйтә. Ләкин кыямәт көндә берәрсе бу нәрсәләрнең берәр нәрсәсен берәрсен эшләмичә килә икән миңа ди, миңа минем бу кешегә бер бер нинди дә килешүем юк дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Аллаһ Раббыбыз. Э, ин ши'ту газабтуху. Әгәр телим икән, мин бу кешене газапка дучар итәм. Ва ин ши'ту рахимтуху. Әгәр дә телим икән, мин бу кешене гафу итәм ди Аллаһ Раббыбыз. Бу намазда э, витр намазы турында бу, бу хәдистә витр намазы турында сүз бара. Витр намазы турында сүз бара. Ягъни витр намазының хөкеме турында. Сахабалар сөйләшеп утыралар витр намазы турында. Кайберләре әйтә, бу намазны ваҗиб дип әйтәләр. Кайберләре бу намазны сөннәт гамәл дип әйтәләр. Галимнәребез э, витр намазын сөннәт гамәл дип әйтәләр. Расланган сөннәт гамәл. Чөнки күрәсең, бу хәдистә бит э, сахаба радияллаһу анху нәрсә дип әйтә? Э, мин ди пәйгамбәребезнең менә шулай дип әйткәненә шәһадәт китерәм. Нәрсә дип әйткәнен? Аллаһ, ягъни пәйгамбәр әйтә, миңа Җибриил килде. Аллаһ сезнең өммәтегезгә биш намаз йөкләде дип. Биш намазны фарыз кылды. Нинди намазлар алар? Иртәнге намаз, өйлә намазы, икенде намаз, ахшам намаз, ястү намаз. Ягъни мин менә шушы намазларның фарыз икәнен ишеттем дип әйтә. Ягъни витр намазының фарыз икәнен ишетмәдем дип әйтә. Ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе шундый. Шуңа күрә галимнәребез әйтәләр, витр намазының хөкеме ул сөннәт гамәл. Сөннәт гамәл, ягъни расланган сөннәт гамәл. Расланган сөннәт, сөннәт гамәл, ягъни иртәнге фаҗр намазы алдыннан укылган ике намаз шикелле. Иртәнге фәҗр намазы алдыннан укылган ике рәкәгать сөннәт намаз шикелле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу намазларны, ягъни витр намазын һәм э, фәҗр намазы алдыннан укылган ике рәкәгать сөннәт намазны калдырмый торган булган. Өйдә, ягъни э, э, өендә дә укый торган булган, хәтта сәфәрдә булганда да бу намазларны калдырмый торган булган. Шуңа күрә э, безгә безгә кадәр булган галимнәребез болай дип әйтә торган булганнар. Ягъни сөннәт, расланган сөннәт гамәл турында. Расланган сөннәтне калдыру әшәкелек, гөнаһ. Һәм расланган сөннәтне калдыручыларны болар әшәке кешеле, гөнаһлы кеше дип әйтә торган булганнар. Шулай пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям витр намазы турында икенче бер хәдистә әйтте, хакыйкатьтә Аллаһ сезгә намаз өстәде. Шуңа күрә аңа сакчыл карагыз, һәм ул витр намазы. Һәм ул витр намазы. Шуңа күрә пәйгамбәребез дәген, сәхабәләр дәген витр намазын калдырмый торган булганнар. Һәм шулай ук э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу намазны өммәтен сахабәләренә, ягъни өммәтенә э, башкарырга, э, укырга э, әмер итә торган булган, әйтә торган булган. Витр намазы ничә рәкәгать укыла? Витр намазы ничә рәкәгать укыла? Өч рәкәгать. Кимендә өч рәкәгать. Я инде биш рәкәгать. Я инде 7 рәкать, я инде 9 рәкать, һәм инде килә пәйгамбәребез 11 рәкать укый торган булган. Һәм инде кешенең бөтенләй вакыты юк икән, бик кыска вакыты икән, э, витр намазын хәтта бер рәкать укысаң да ярый. Витр намазын хәтта бер рәкать укысаң да ярый. Ярар, мәсәлән, беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, витр намазы кайсы вакытта укыла? Э, ястү намазыннан соң иртәнге намазның вакыты кергәнчегә кадәр. Ястү намазыннан соң иртәнге вакытның намазын кергәнчегә кадәр. Ягъни төнге вакытның э, кайсы вакытында укысын да була. Э, ярар, кайсы вакытта яхшырак? Йоклар алдыннанмы, я инде фәҗр намазы алдыннанмы? Кайсы вакытта яхшырак? А? Иң яхшысы фәҗр намазы алдыннан. Чөнки белгәнебезчә, Аллаһ Субхану Тәгалә төннең өченче өлешендә җиденче, э, беренче кат күккә төшә. Беренче кат күккә төшә һәм бу вакытта адәм баласы Аллаһка дога белән эндәшә икән, Аллаһ Субхану Тәгалә аның догасына җавап бирә. Шуңа күрә менә витр намазы, сәҗдәдә шу намаз укыганда, сәҗдәдә э, намаздан соң, яни намазга кадәр күпме сорый аласың Аллаһтан, бу вакытта сорарга була. Шуңа күрә витр намазының иң яхшы вакыты ул да булса фәҗр намазы алдыннан уку. Ләкин кеше әгәр дә фәҗр намазыннан соң э, фәҗр намазына э, намазына кадәр уяна алмый икән, аңа э, йоклар алдыннан, ягъни ястү намазыннан соң укыса хәерлерәк була һәм яхшырак була. Баракаллаһу фикум. Таиб, өченче мәсьәлә. Әгәр кеше, мәсәлән, витр намазын укымыйча йоклап калса, мәсәлән, ул йокларга ятты, витр намазын укыйм дип, иншаллаһ, фәҗргә хәтле э, ярты сәгать алдан торам да витр намазын укыйм дип йокларга ятты. Ләкин тора алмады, йоклап калды. Витр намазын бу вакытта нишләргә? А? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әгәр витр намазын укымыйча калдырса төнлә, аны аңа э, духа вакытында бу намазга када кыла торган булган. Ягъни э, илә, илә, илә намазына кадәр шушы вакытта витр намазын укый торган булган. Ләкин э, витр намазына када кылганда ул башкачарак укыла. Без бит беләбез, витр намазы әйттек 3 рәкәгать, я инде 1 рәкәгать, я инде 5, я инде 7 һәм башкасы 9, я инде 11. Әгәр кеше 3 рәкәгать ук, э, укырга ният кылган булса төнлә, ул э, када кылганда ничә рәкәгать укый? А? Ничә рәкәгать укый? Дүрт рәкәгать укый. Дүрт рәкәгать укый. Әгәр дә инде э, бер рәкәгать укырга э, ниятләгән булса, ничә рәкәгать укый? Ике рәкәгать укый. Ике рәкәгать укый. Әгәр биш рәкәгать укырга ниятләгән булса, ничә рәкәгать укый? Алты рәкәгать укый. Ягъни төнге вакытта витр намазы так э, санда э, укыла, ләкин э, көндез када кылганда такның капма каршысына ничек була? Ягъни э, такның капма каршысы инде. Бер урына икене, ике урына өч урына э, э, дүртне, биш урына алтыны. Баракаллаһу фикум. Таиб. Дәвам итәбез.